TMTV. Selam dostlar, Tatmus TV телеканалында yeniden təmli күрәш тапшыруы, һәм biz sizin белән бүген дә бик яхшы, бик тәмле, туклыклы рецепт әзерләрбез. Әзерләү өчен без әлбәттә инде кунагыбызны студияга дәшергә тиештер дип саныйм, һәм ул үзенең йолдызлы мизгелен көтеп тора, каршы алыгыз. Эстрадабызның, гомумән татар сәнгатенең мәртәбәле җырчысы, Татарстанның атказанган артисты Филус Кахиров. Филус, рәхимет. О, сәламнар Булат. Сәлам. Син инде ризык белән кергәнсең, килгәнсең, ашый торган. Бүген пешереп тормыйбыз. Бары тик менә шушы Америкадан алып кайткан шушы теге алар Фри бәрәңгесен ашыйбыз да, матур гына таралышабыз. Ризамы? Бу сиңа бүләк. Бу Американың халык ризыгы инде. Халык ризыгы, алар бит шуны яраталар. Филус, рәхмәт. Тәмле булды. Бүләгең өчен рәхмәт. Көрәшергә әзерме син? Кем белән? Син әйдә, җиңсез гына тор, ә без тәмле көрәшебезне башлыйбыз. Филус, син соңгы тапкыр безгә килгәч, әле монда сез икәү басып тора дирегез. Бергез Филус, бергез Фирдус, әйт. Бүген син бер үзең, Ләкин син бүген көрәшәчәксең безнең телевизион тамашачыларга каршы. Татарстанның уңган бер хуҗабикәсе рецепт юллап, син бүген шул рецепт буенча әзерләргә тиеш булачаксың. Фотода кебек килеп чыгарга тиеш барысы да. Әгәр дә шулай була икән, син тапшырыбызның генераль спонсоры булган Кукмара металл заводы Ашык акционерлар җәмгыятеннән әлеге табаны күтәреп кайтып китәсең. Әгәр дә алай булып чыкмаса, бу табаны без җибәрәбез почта аша шул ханымга. Инде әле җибәреп куябыз. Җибәреп куябыз да бернәрсә эшләп торабыз. Сөйләшеп торабыз. Игътибар итәргә кем икән ул сиңа каршы көрәшергә әзерләнүче кеше. Госманова Җәмилә Рәис кызы бик җиңел, ләкин бик тәмле рецепты белән бүлеште. Тумышы белән ул актаныштан. Бер ул әнисе хисапчы булып эшли. Минем улым иртән дә кич тә кыздырылган бәрәңге генә ашый. Шуңа күрә минем ризыклар рецепты китабында әллә нинди авырлары юк дип көлде ул. Я Филус, сиңа дигән рецепт бүген менә шундайрак. Булат. Шулайрак яңгыр дип әйтәсе килә. Менә шулайрак күренеп тора менә. Булат, булай эшләсәм бит мин җырлавында ташлар идем. Мин шеф-повар булып кына эшләр идем, беләсеңме син? Филус рестораны. Ресторан Филус. Фил рестораны. У Филип кунак. Менә шулай әзерлисең дә, бертә китте вәссәлам, ул нәрсә икәнен беләсеңме син моның? Бу тавыкка шаган инде. Тавык, помидор, сыр монда күренеп тора. Нәрсәсе бар инде. Нәрсәсе бар инде. Тавык алдында инде помидор, сыр куйдың да. Бетте. Юк, просто тавыкка кушасың, алып килер помидор белән син. Булды. Шул гына. Мин сиңа зурдан зур уңышлар теләп калам бүгенге тапшыруда. Әле Булат күрәсең, чыннан да күптәннән булган юк, монда шартларын да белмим. Әле менә минем өчен бу яңалык. Айбет, монда кеше пешергән әйберне аны бу бит инде аны тәҗрибәле кеше эшләгән бит инде, Бик тәҗрибәле. Актаныштан Җәмилә дип бит ул. Актаныштан гомумән ярышып булмый. Юк. Ну шулай тырышып карарга кирәк, әме. Киттек, әзерме? Самое главное масаймаска. Сиңа бүген бик җиңел бирем элек тиңа калса, әле бер кешенең дә рецептында 3 ингредиент булганы юк иде. Ким дигәндә 5-6 ингредиент нәрсә? Тавык, помидор, сыр. Нишисең әйдә? Моңадан нинди нәтиҗә ясарга кирәк? Димәк, мин уңыш белән казанышны все-таки кисәгә салып бирим. Миңа актаныштан сезгә бик зур рәхмәт. Бик җиңел генә булачак. Алла берсә, менә димәк, инде бу тавыкны хәзер без менә шушы Шукеш. Балта, шукеш. Тиябез дә. Сездә түкеш димиләрме? Түкеш түгел. Бездә Шукеш. Әйе. Сукес. Филус. Әйе. Аның Лайфхак, Булат Байрамовтан лайфхак. Мин моны үзем уйлап чыгармадым, мин моны тәмле көрәш тапшыруында эшләү дәверендә күрдем, белдем. Аласын шешеләмәсен. Өчен, әйе. Бигрәк тә хатыннар инде. Ни политене капладыңмы? Шәшли бөтен ширкә нәрсә миңа җуасы кала дип теге. Әйе, шулай. Иде син ашарга пешерәсең. Кайф булганда пешерәм. Нәрсәдер артыгын сөйләп аттың бала син. Филус. Әйе, тавыкны кыйнаганчы, тигәнче башта әйтик, шунак.
сиңа бүген ярдәмгә килергә мөмкин, әгәр дә андый-мондый нәрсәләр булса, кыздырырга ниятләсәң, әгәр дә тавык барып чыкмаса, син мәсәлән, күкәй тәбәсе кыздырып аласың бүген. Сиңа ярдәмгә киләчәк, тапшыру безнең генераль спонсоры булган Кукмара металл савыт саба заводы, ачык акционерлык җәмгыяте. Кукмара сәүдә маркасы ул вакыт белән сыналган савыт саба, Германия технологиясе буенча үзебездә Рәсәйдә җитештерелә. Һәм уңайлы өчен әлеге заманча шәп савыт сабаны сез дуслар интернет кибет ашада алырга мөмкинсез. Һәм карагыз менә, һәр төрле таба, кәстрүл алганда арымына төбен карарга кирәк. Ул оригинал икән, анда Кукмара дигән логотип бар дисез. Һәрбер оригинал табада менә шундый язулар. Кукмара дигән логотип. Бар аның кибетләре Кукмарада, бар Казанда эш кибетләре бар аларның. Безнең янда гына Павлюк Норама 114 адресы буенча урнашкан берсе, икенчесе Рихард Зорга 11Б адресы буенча урнашкан. Горький парк сәүдә үзәгенең беренче катында һәм Мусин урама 23Б адресы буенча урнашкан кибетләрдә шул табалар, кәстрүлләр, казаннар, җаныбыз теләгән нәрсәне алып кайтып китә аласыз. Рәхмәт. Я, Фирус. Әле мин аны булат бүләккә алып кайтам, аны Башкортстанга күпме алып кайттым. Менә күпме халык рәхмәт укыды. Менә шул Кукмара кибетләре ачылганга күрә Фирус зур машина алды, зур багажниклы. Күбрәк тиеп кайткан. Күбрәк тиеп кай. Әйдә, тиебез. Дигән бар дисен бит. Ике кулда сукмайсыңмы? Юк, куямам. Җиңелчә генә. Так. Тавык ите бит инде ул балай да әллә ни ясыда юктыр инде. Юк инде. Тавык. Асыгыманы кара ит белән тавык итне сайлаганда кайсына күбрәк өстенлек бирер идең? Дөрес әйткәндә кара ит. Ә бит әйтәләр сынбалаклар атыгы. Ой, кара итне күбашага ярамый, картайта бул дип. Нишәсәң дә барыбер алга бара, барыбер картаясың, шуңа күрә шул картайган үткән арада барыбер ит ашап алсам, ит ашап картайсаң кызыграк. Ярат. Филус. Бу сорауны мин беренче әйдә без башта кыйнап бетерик, әле без моны кыйнап бетерик. Evet, сорау бирәсең киләсең. Я Филус. Сиңа беләсеңме? Тавык кыйнау буенча Татарстаннан аткызганнар дисен бирергә бар. Татарстаннан аткызган тавык кыйнаучысы. Я казанган. Я булды. Кыйнадым. Нишлибез? Кыйнадык. Хәзер миңа калса монда теге соевый соуста кушып җибәрсәң була бит. Дәйме тузлап, борычлап, әле сарымсак та өстә җибәрсәк, миңа калса бик тәмле булырга тиеш. Мен дә Актанышның теге иң төп пешекчесе дә шулай дип уйдыйдыр. Мин сарымсак булган бит анымда. Менә мен күрмичә калган икән. Менә саласында беренче нәрсә әйттерәм. Тимә, әйдә брочны бир алайса. Әйдә, Филус, вакыт безнең шикле сөйләшәсе килә синең чөнки син күптән түгел генә әле менә әле кайчан гына Америка һәм Канада якларын урап, әле анда гастрольләр оештырып, концертлар биреп кайттың бит. Ай, Аллага шөкер. Филус, менә әйдә сөйлә әле безнең әле бер генә интервьюда миңа калса әле алмаганнардыр син аннан кайткач. Кайткач пресс-конференцияларда булды инде булат. Минем белән теге кызыксынып торасың икән. Булмагандыр, юктыр. Мин ул вакытта казында түгел идем икән. Так. Я Филус. Шуннан соң идея. Бу идея инде бу март айында 18 елда без Сабантуйга бардык Майамига. Так, Майами теге шундый ни бар. Син кайда? Майамида. Вот шундый кызыклар бар. Сатып бетердик буга инде. Булды, җитә. Кырып чырыйк буны. Шунда инде бардыгызда бер кызыклы уй килде инде. Хәзер нишләпсең монда концертлар белән килмәскә? Чөнки татарлар бит инде монда безнең милләттәшләр шактый байтак кына, күп кенә яшиләр. Һәм инде аларга бер концертта оештырсак, әйбәт булыр инде дигән уй фикерләр белән ул бер төрле башта теге шаяру, ни генә иде шундый теге. Кызык өчен инде шунда. Уйнап кына әйткән сүзләр, күрәсең Ходай Тәгаләнең теге амин дигән чагына туры килгән. Һәм инде без кайттык та Казанга, һәм инде шуннан төпләп уйлый башладык монда. Шуны эшләп була. Эшләп буласың. Анда бит инде үзенең моны бутарга кирәк инде. Син булды. Әкрәм, сарымсак бөтен тавыкларга да эләксен. Бөтен тавыкларга да. Барлык тавыкларга да. Чөнки миңа эләккән кисәктә генә сарымсак булса, булат син аннан соң гафу итмәячәксең. Әйе, шулай. Шуннан уйлар, идея булды. Шуннан соң уйлаштык инде хәзер нинди шәһәрләрдә, кайсы шәһәрләрдә концерт куярга дип инде башта шул АКШ илләрендә генә дип уйладык. Аннан соң инде безгә чыктылар Канададан, Торонто шәһәреннән. Нишләп безгә дә килмисез соң дип, без инде Торонтога да барырга булдык.
аның үшін айырым виза эшләдек. Яшын сұрамақшымын, ол бір виза білен ғана бола ма дейді? Болмай. Канадаға ақшқа келішкен виза білен Канадаға барып болмай. Ондан бір сұрау, виза қибат ма? Төгін ішік деп айтемін деді. Үнчік ба? Ақшадан қибатырақ көрейін. Жоқ ма? 100 мың? Жоқ. Бір дүртке бөлесің де, бәлки хәтта 5-ке. Виза ғына әлі бұл билет арысыз әлі. Бұл виза ғына. Әлі мұнда рұқсаткен аласың елге кіреге. Мына бет неше оқша эшләр әлем. Мына шулай тұрып, шунан соң біз бардық енді. Неше шәһәрдә? 5 шәһәрдә концерт қойдық. 5 шәһәрдә? Көп вақыт юлға өтті енді. Çünkü шәһәрләр арасы якын түгел. Машина алып арендаға. Канадаға самолет белән ме? Казан, Стамбул, Торонто. Аннан соң башта Торонтода булды. Торонтода. Шундан башладык. Анда инде табигый һава торышы безнеке белән әллә ни айырма түгел. Шулай ук кыш, шулай ук кар, шулай ук салкын. Бер үк мидә бер. Бер үк Ширатада инде. Ширата. Татарча ничек була? Талгата. Киңлек. Бер киңлектә. Инде полоса дип әйтергә ярата мин аны. Бер полоса инде. Полоса. Бер полоса. Посадка. Так. Вот, шундан соң инде Торонтода концерт қойдық. Тамашашылар шактый. Силе мен бүтәнсә үзендә эшләргә. Әзер беләсең мин. Ил турында сөйләп башласалар. Бунда сертеп тормай. Бунда сертеп тормай, шулай гына эми. Шуннан Торонтода безнең милләттәшләр бик күп яши икән. Анда байтак кына тамашачылар җыелды, концертны куйдык. Һәм инде чыгып киттек. Акышка инде машинага утырдык да, шул ук тагын таможняларны үткәсен. Юк, Канададан Акышка машинага бардык. Шуны әйтәм. Чөнки анда хәзер әйтәм, айырмасы Торонто белән. Моны кисәбез инде. Әле сөйләгән арада бит әле. Эшләргә дә кирәк. Мин май бирсәм, мин менә беләсеңме, табанда бераз майлап алырмын әнә теге канат белән. Шулай миңа калса бик әйбәт була ул шулай. Алын итмичә генә. Филус силә. Шуннан соң хәзер Акышка штатына дигән бер күперне генә чыгасың да. Һәм син Америкада. Һәм син уже Акышта. Вот. Шуннан соң хәзер Баффало шәһәренә килеп керәсең. Шул Баффалодан соң инде киттек Питтсбургка, безнең алдагы концерт Питтсбургта иде. Малкин, менә. Овечкин. Юк, инде Малкин, Овечкин бит Вашингтон Capitals. Малкин безнең Питтсбургта шул шәһәрдә яши. Сине каршы алды инде. Каршы алды, минем бит алдан шалтырды. Женяк. Юк, әле шундый ни кызык бар икән, димәк, Питтсбургта президентның кем икәнен белмәскә мөмкиндер, ләкин Евгений Малкинны бөтен кеше белә. Bizim tatарларны бөтен җирдә я. Безнең милләттәшләрне. Мөсен алып барабыз дип беләм. Яра. Силә мин сәнгәрдән кемдән генә бәйләп. Шуннан байладың. Байларга ятасың. Косяк. Ничек кенә куйсаң да миңа калса ул тавык, 2 якта тавык инде. Син сорагыч теге тавык яратасыңмы, кара ит яратасыңмы? Әйтәм, шул тавык белән кара итне кушып ашарга яратам. Икесен бергә. Шуннан соң инде безнең Питтсбургта концерт булды. Анда инде әллә ни теге безнең милләттәшләр күп яши дип әйтмим. Бәлки алар мәгълүматны да бик ишетеп бетмәгәннәрдер. Анда инде бер 50-60 тирәсе кеше генә булды. Ләкин шуңа карамастан концертны тулысынча куйды. Җылылар менә ничек концерт кабул итә андагы татарлар? Җылылармы? Анда бит уйлап кара. Кимдер гомумән Россиядә булган, Татарстанда, Казанда булган кешеләр бар, Алар шунда туып үскәннәр, ягъни Япониядә, Китайда, нидә, Төркия илләрендә туып үскәннәр. Һәм инде алар гомумән әтиләреннән генә ишетеп алар бит комиссия яшиләр татар телендә. Алар безнең сыман гына түгел. Алар әле без оныткан, рыңгы. Алар әдәби телдә матур итеп сөйләшәләр. Әйбәт, алар теге ничек дип әйтим? Без бит русча сүзләр кыстырабыз. Алар качагында шул инглиз сүзләре кыстырып җибәрәләр инде. Мин аны сөйләгәнем бар теге. Бу орам бик казак орам. Аның бер башы Милбой, икенче башы Берлингем. Хәзер без сезнең белән покинг ясыйбыз да шопингка кирип китәбез. Дигән. Мин сөйләгән булды инде. Шулай сөйләшәләр. Напкинне бир? Салфетка дигән сүз инде. Напкин. Хәзер без монда милк салабыз да. Шулай сөйләшәләр. Үзенчә кызыклы итеп сөйләшәләр.
Һәм инде алар бигрәк тә Томато. аларның бәлки иң яраткан җырлары ул туган телдер. Чөнки алар туган телне җырлаганда алар елыйлар, аларга кушылып мин елыйм. Дөресен әйткәндә, чөнки тел өчен Җырлый башлыйсыз да ахыры елап тәмамлайсыз. бергәләп Күмәкләшеп елап. Шулай бигрәк тә инде теге халык җырларын ярата, классик әсәрләрне инде. Һәм инде алар белән бердән шулай концертка киләләр. Әле 90-нчы еллардан соң күчеп киткән безнең милләттәшләребез. Анда бит татарлар гына түгел, анда башкортлар да, безнең бит инде дисәң дә җырларыбыз уртак, мәдәният бер. Шуңа күрә алар да әле татарлар башкортлар гына түгел. Бик күп милләт, азербайҗаннар килде, төркләр килде. Менә шусы рәсем килгән. Бармы? Американ үзләренә килде. Татарчада белми торган, итальянчада белми торган. Алар бары тик инглизчә белгән кызык өчен килделәр. What is this? What? What's up? What is Philus? Син яхшырак беләсең инде. Инглизчә. Син филолог түгелме? Бардыр анда инде. Филолог баласы. Шуннан соң инде менә алар да бик ошатып киттеләр. Алар өчен бигрәк тә кызык бит инде. Ничек инде теге татар теле, татар сәнгате, әле бит җырлау гына түгел, ул бит теге музыка, менә шыгыбыз, моны шыгып алабыз, моны менә булай итеп киссәң җайлырак буладыр. Мин әле кисеп ашамакчы буласыңмы дип тора. Шулай булай алды инде. Так. Алар да карадылар концертны, алар да ошаттылар. Әле бит әле мин теге әзгенә булса да шунда башкорт курайында да уни беләм инде. Вакытында өйрәнеп алдым шуларында. Иң чибәр кеше курайда уйнаган кеше. Чырайында карагызды. Шуларда да уйнап 6 телдә җырладым. Татарча, башкортча, русча, инглизчә, төрекчә, итальянча. Концертны үзең алып бардың. Үзем алып бардым. Ничә сәгать барды концерт? 2 сәгать. 2 сәгать. Монда дуслар әйтергә кирәк, Филус үзе генә бармаган анда. Ике Мирас музыкант инструменталь ансамбльннан аның җитәкчесе Рөстәм Рахматуллин, Татарстанның атказанган артисты, аның хәләл җәфете флейтада Гөлнара Ярмиева. биюш. Ул әле флейта гына түгел. Менә Рөстәм Рахматуллин баянда, гармунда, хромкин бу, тальянда. Алып бардым барысында. Барсында алып барды, барсында да уйнады. Һәм инде аның хатыны Гөлнара Ярмиева ул флейтада, татар курайында пикколо дигән инструментны барсында алып барды. Ничә тавышлыйсың син? Ул бит менә кем нәрсә сөйли бит, концертта күргән бар бит, кемдер теге бас теге мин алып бараймы? Күтәргән, бүклөнгән, йөргәнме? Кемдер бар иес кармайды китте. Вот. Шулар. Иң усталары җырчылар. Нәрсә алып баралар анда? Кәчтүм. Жоқ, аппаратымда. Бүтән музыкант артистларда кәчтүм йөртә инде. Асы яры. Безнең инструмент монда. Синең инструментын таможняны узмады. Тавышыгызны калдырып торыгыз, пожалуйста. Тавыш аппаратыгызны. Сез концерт оештырырга җыйнасыз бугай Америкаларында. Тавышыгызны калдырыгыз. Монда бик күп сораулар әзерләгән, монда сөрәсегә хукуклар буенча да, таможня буенча да бик зур сөйләп булар, ләкин миңа ансы кызык түгел. Татар халык ризыклары пешерделәрме анда син булганда? Гомумән сез Америка халык белән генә сыйландыгыз. Юк, кайсы шәһәргә барсаң да татарлар каршы алалар. Теге кемдә кундыгыз, кемдә тордыгыз? Татарларда юк, төрлечә булды. Кайда үйне үзебез интернет аша бронь. Филус, әйдә булай эшлибез. Без моны хәзер сырны салганчы, тавыгын бераз пешереп алыйк. Тавык пешеп чыгар алдыннан сыр саласың да. Сыр, анасын каймак миңа калса. Анасын яшелчәләр белән матурлап бирәбез. Әлегә инде пешә торсын. Yes, my friend, yes. Капитан очевидно. Безнең әле сөйләшәселәр. Җырлыйсылар да булырдыр әле бәлкем. Шулай бит. Ансы инде кәефкә карап. Әйдә, без моны бераз гына соңрак эшлибез хәзер, әйме? Мин как раз тавыш калдырып куйдым. Син тавыш аппаратыннан кирип чык, дөресрәге чыгып кер машинага. Алып кер тавыш аппаратыңны, җырлый торган аппаратыңны. Без бу арада бергәләшеп матур тәмле реклама карарбыз. Тәмле көрәш. Дуслар, Татмус ТВ телеканалында тәмле көрәш дәвам итә. Һәм инде безнең бүген атказанган көрәшчебез Филус Каһиров
Актанышта яшәүче Җәмилә ханымга оялмыйча керәшә. Оялмыйча. Оялмыйча. Җиңәм дип тырышасың. Менә реклама вакытында мин битендә җиңәм дип тырышам дип сөйләй белмим, булып чыгар микән, юк микән. Ну тавыгым пеште кебек. Тавык пеште, тавык. Әгәр плюс сыр сибәбез. Сыр. Бу эш бит инде авыр түгел аны. Бу иң җиңел эш. Шулай дип менә шулай гына. Җәмпил апа шулаймы? Шулай. Инде күбрәк җизен син апайым карале. Тәмне итеп менә юк сен. Болай булса бит монда тагын 40 минут кирәк дин. Инде 40 әриде бит ул. Тәмле була. Аның помидорлары күренмәскә тиеш беләсеңме? Сыр астында син фотосын хәтерлисеңме? Фотода ничә бит? Күренмидер бит. Базардан бүтін сырны жиып алып келесі болған болады. Шулай. Шулай сейіп шығабыз. Зақланмай ғалі. Болды бұл. Сыр біләнді. Зақ маташмай. Болды? Бұны ұжуар жиі келеді. Ол не пішкен? Топ. Қоймақский. Olmadı indi. Қоймақ. Ana da қошып бар. Қошып білән. Жігіттілер ме екен? Мен қалса мына шолай алып шығыра керек ме? Анасын сылаға. Өзі алып шығайын. Шмей. Қарайлы, сен сөйлеген арада айтыңды бізге, сен бет Ниагара шарлауығын көрген кіші дейді. Біз аны география дәрісінден үйренген ешім. Дүнияда, жер шарында ең зор шарлауық, ол сағатына шоң қатты фәлен тонна суға қаянаға дырана қатты су Белгісіз, әлі ол әлі бұйыл деген индилер аномалий бәлки салқын болғандар, не болғандар туңған. Ғымырда болмаған әйбір. Қатқан, шонасын, ләкин біз барғанда енді ол уже нормальный деген еді. Татарлар керек. Аны видеоларда, нелерде көрсең, фотоларда көрсең, аның бүйіклігін деп әйтірге керек, көріп бітіріп болма, аны міне дақилығын, міне шында үз көзлерің білен қарасаң, міне біздің табиғат, жер шарындағы табиғат, ол бір мұғжиза енді. Шаққатмалы нәрсе екен. Шынанда. Шол! Сізгені көруге Yazsın. Сен Америкаға бірінші баруын атуғы? Бірінші бару тұғы, бешінші бару енді қазір Америкаға. Соңа сен визада бергенлер енді? Көплері язалар енді, сондағына қалмай енді, бір қайта көрдіп, мен енді... Бұл қатын жазды мен дейін біріншесі? Yok, қатын мен білен барды бет. Шулай, балалар? Отын түйеп барам бет. Балалар енді әнкелер білен қалып тұрдылар. Оларға да келешекті Алла берса виза ішлеп, оларында бір... Шындағына түпіліп қаласайды болады менің боланлар. Жоқ, оларға алып барып, көрсетіп, алып қайтырға ешерге бары тек Қазанда. Жоға көре, толпын ма? Әлі мұнда шылай сайырайсың әлі. Шулай керек бет. Біздің елде шулай керек. Ярар, Филипп, біз сенің үшін мақсыз бір рубрика әзірлеп қойдық. Әзір болсаң, аял рубриканы баш қарып шығып. Филипп, рубриканың исімі сенің коллеганың бір жырында бар. Көзлеріңнен тани. Міне шолай деп, міне шынды рубриканы біз енді башлап жібәреміз. Бізде қазір мұнда көзілер көрсетешек ма? Сен, ейсі артистін танисың, еш жылы татар ма башқұрт ма екенін етерге тиіш. Сөйлештік ма? Сөйлештік, әйде кеттік міне. Біріншісі. Ләкин көздері астысқа келген. Иван Грей дерсің. Элвин Грей. Иван Гай деп етмек шейін сен. Блогерді. Бұл бұрылған, бұрылған. Элвин Грей енді? Асты үске келген. Есе үсті асқа келген. Аңа тұры келіп тұрайын. Дұрыс. Сен бұлай ақшы мүнәсәбәттәрді? Аллах шүкір. Мен нашар мүнәсәбәтті болған кішілер жоқ. Жоқ ма? Сенен башқа. Ансында айтмасқа дейші. Келесін. Тапшыру шеңін әбейтін бе? Келесін түзген ек. Бүкер. Бұл, что-то гілмінда Башқұртстаннан болған, Элвин Грей Башқұртстаннан, мұсы Айдар Галимов. Шубит олай, қалар әсі. Рахмат, келес, тана қарашы. Рахмат. Амысы Татарстаннан бір артиста yok evet. Мысы бит Оренбургтан. Рифат Зарипов. Шол екен.
Білем мен мұны. Бұл сенің достың Айрат Ильясов. Жоқ, бұл Данир Сабиров қашап тұра. Азынақай. Көрді ме? Сол екен бе. Мен башта ітіне қарадым. Ітінен таныдым. Алай бұрылып қарамай десем ана. Алай тұр. Кемсің бұл? Қарамай өсін дәлім кім екенін. Бұл недер күрешшіге ашаған. Бұл білесің кімге ашаған? Бұл Амил Мавлютов қашап тұр. Шын. Әнвер Ғафу. Танымадым сені. Әнвер Нұрғалиевич бит бұл. Нұрғалиевич бит бұл. Әнвер Нұрғалиевич. Мен аны Мавлютов дедім. Рахмет. Рахмет Филус. Бітті міне? Айы. Бір қата. Өзім yok. Демек 5 балны. Бірге кемете бізде 4 десең бұл. Конкурс үшін. Яқшы. Міне мұнда жүріштер болды бетінде. Қойсының концертында болғаның бар? Айдар Галимовта болғаным бар. Әнвер Нұрғалиевта болғаным бар. Танымасам да... Танымасам да? Кері яғында. Мен жүрші бұларып танымаймын. Ләкин концертында болғаным бар. Алай төген, әлі танымадым мен. Таған кімдер болды әлі? Элвингреде болғаным жоқ. Шақыралар ма сені алар өтеге? Данир Сабиров болғаным бар. Брат, келе әлі. Есе өзің айтасың. Міне Элвингреде шақырғаны жоқ. Құрайлы сен Әнвер Нұрғалиев шақырды, Айдар Ауи шақырды, Данир Сабиров шақырды. Кезеге чөсеп позволяешь, а? Еще бала шақырмадың? Рифат Дарипов шақырды. Рифат, ну, ярамай битінде. Ярап, Филис, енді сенің бұл мәнтігі саяхатыңды бетік гастроллеріңі енді біраз Әлі мені айтты. Мұғақларға керек, ләкин аңаршы сен бет әлі бейішілерден барға. Бейішілер. Біздің бетінде программа ғыммен интернациональный деп аталды. Чүнки мен өзім 6 тілді жырласам, музыкантлар татаршада, еврейшада, тағын русшада ойнадылар. Түрлі. Еврейшадан яқшы қабыл ете бердір андай ме? Абана кила. Ғыммен еврейлар айттылар келесі неткенде, Америка келгенде бізге айтап құр, біз сіздің концертіңізға жиылышып келеміз дейділер. Бізде ярты Америка келешек концерт. Ақшағыздың мұшқа дейділер. Шундан соң бейішілер. Неше тілде бейділер. Үш таңғы аргентинский, русша бейділер Калинканы енді, Калинканы Оливераталар енді, һәм татарша енді. Шуңа көре біздің интернационал, біздің түрлі болғаш тінді, түпті негізді әлбетті татарша, қалғандар енді түрлі дүния көлем милләт. Солянка болды шынды? Түрлі милләттерінің солянкасы. Алдағы елға бойында бек яқшы русшасымыз бар. Задел болғандыр. Бәлкім ел сайын қабаттарғадыр. Шушы салған соқмақларыны Алла берсе тағын бір топарға ясын деп етті де. Бір гіне болмасын енді ол бір бейші. Әмінде әлі Америкадан мына қайтып та жетмедік. Европа елдерінен шұнтырата башалылар. Шушы концерт білен бізге келсеңіз деп. Hello my friend Phil! Yes. Come in again. Шунда хат деген едім. Would you like a cup of... Бәлки Алла берсе Австралияға да барабыз. Болат, сен Австралия дегешін ішет тұрып қанаттанып нетіп кеттің. Ну, білмеймін, Австралияға барсақ сен де аларбыз. Олай, пожалуйста. Сөйлештік. Еме. Шундай қиялым бар, кенгурулардың сумкасында жүріп. Сумкасында біраз саяхат қылырға. Енді Канада, Американың... Неше штаттарында? 51? 50 гара хишак. 50 штаттарынан урап, океаннардан мұнда қойтып, өзіміздің Татарстан башқаласы Қазанның үзәгінде 23-ші пирамида, дұрыстарға 23-ші март күнді пирамида көңілаші өзәгінде ұзашақ Татмустова, дұрыстарға Татмустова іштірушы TMT премьер тапшыр таңданысы тұрмызда сөйлеші Филус, сен номинанттар арасында деп білем мен? Болат, дұрысың айтқанда, енді нендегіне номинация болмасын, нендегідер рамкалар нейдер болмасын мы, анда білмейм асын ішлелердір. Мен артист кіші, жыршы кіші, шығам да, жырлым да, өз премияны алам да, бермеселер де алам. Һәм енді барлық тамашашыларыны шушы тантаналы, мәртәбәлі түшеге концертқа шақырып қалам. Көрішірбіз, Алла берсе, сіз яратқан, сіз құрмет еткен артисттар анда 45 дейдің бі? Көп анда? Көп анда. 40-тан алып 50-ге сіз яратқан жырларны башқаралар, біз башқарабыз. Һәм енді батыр кешені біргелеп
керек. Филюс, мен саған оңышлар тілеп қалам. Әлбәттә, бұл шарада да, мен ижатымда да оңышлар тілеп қалам. Мен саған білесіңбі? Ана теге тауықны пішіруде де, әгер де андый-мындай тауық келіп шықмаса, нәрселер барып шықмаса, сен үстіне әйе концептіге өзгертетін жіберіп, ұн жіберіп, тапшырған қаша аласың шыл айттырып. Ұн дегенде, міне шынаптар, міне бұл Казанская мельница ұйышмасы, мұнда түгірмендерінде жетіштірілген, міне бұл Государев амбар, ұны, юғары сорты ұны, организм тарафынан бетейік. Білесің келсе, Татарстанда 80% түрлі икмәк ішленмелері анда, біт нәрсе кірейін анда. Сахари да кірей, икмәгі да кірей. Демек анда барып келерге болады. Алар бітінісі де, бұл Казанская мельница ұйышмасында жетішірілген ұннан пішірілі. Міне шалзанзық факт әйіп. Біздің шығалашы біздің спонсор, аңа зұр рахмет. Керек болса әлі бірәріне қыстырып қатып кетсеңде болады. Әгер де талмасаң. Достар, бірнеше минуттан біз енді тауыққа дегустация сыйбызда, Филюс білен біргелешік, һәм жеңушіні белгілейміз. Қазірге тәмлі реклама, тәмлі көріш. Тауық пішті, Филюс пішті. Пішті. Себебі біздің? Ого, алып бересің. Қарайды, мен қарап тұрышқа, мен қараймын. Ойырмасы бар ма? Бар шыл Филюс. Benim ойлауымша мұнда біз әгерде бір яғыраған болса, қоймақны сыр астында қалдырасы болады. Міне. Сонда шол, именде шол. Шорт, ялғаштым. Филюс, бұл үшінде. Қойнар ол. Қойнар. Бірсін ошап қарысы келе бей. 1, 2, 3. Жете ол бізге, жете. Оның қоймағы остан, қоймаған. Оның тәмі өзгермей бет? Өзгермен, ләкин түшкі әбәте шындыларға дейір. Филюс, бірінші кердем етемін. Нәрсе шәсірттен де, тамашашылар әгерді қызықсаналар екен шушы тапшыру білән, әгерді алар шуның білән, яшилер шуның білән, ашилар екен. Демек, бұл көк маратабасын аларға нәрсе дейсең де, достар әтті жалқы түгіл. Филюс, шундай яхшы кіші екенсің, сен білмегенмін. Мен өзімнің яхшылығымнан исім кетіп қойшағында исім кетіп Американы ұрап башқа тресініп қоям. Так. Бисмилlah. Айда сен баша анасын бишмен тамай. Өзің күшірдің нәрсе шырайын ұшытасың. Мен ошап тәмлі болғандық ба? Бұл шынатты тәмлі, Филюс. Oh my god, the magic food. Таба меніке. Жәмиле апа, таба сізге? Таба, let's go. Әйе біз шын көңілден құттыбыз. Ақтаныштан Жәмиле ханымның жеңуі білен бүгін. Сен шылайық, молодец. Бекзор рахмет сен уақыт тап келгенің үшін еме. Біз оңа табаны береміз. Онны да береміз. Залтабыз ақтанышқап. Ну, сема да енді сен көз яшьләрен ağzıma sınışım da sana қатынына 2 кило ұн еме. Біздің шығарылышының спонсоры Государев амбар. Мен қалса бұл тапшыруға ешіра керек. Мен отнасынан келемін, отнасына біздің 2 кило ұн кетемі? Бітіп тұра, шоңа көре. Мен енді хотя бы шушы ұнны алып қайтып, қатынды шатландырып, енді тәмлі етіп ризықлар. Ғайла бюджетіне экономия шығармын деген. Қазан тегірмәні, Казанская мельница оның құлланып, Алла берсе тәмді ризықлар пішірген насып болсын. Хәменде Жәмиле апаны ихлас көңілден тәбірек етем. Бигерәкте Ақтаныштан болғаш, Ақтаныш бетінде ол біздің мен туған республика Башқұртстанға яқын, хәтта яқташым да деп етелем. Шуңа күрә сезге менә шушы рецепт үшін, шушы ризық үшін сезге бик зур рахмет. Инде қайтқаш Алла берсе шушы ризықны пішерге тырышачақмын, һәм хатында сыйлармын деп ойлаймын. Болатығына түгіл. Рахмет. Филюс, зур рахмет. Сеңа оңышлар, ижади оңышлар, ғаилә бәхеті, һәм барысы да еме. Америка бәхеті. Амин. Достар, собылашабыз сіздің білән тәмлі күрәшіні атна сайын күзәтіп барығыз Татмос ТВ телеканалда. Тәмлі яшик, тәмлі ашик, һәм харатна сайын шырашып тұрек. Собылабыз!